яңа рубрика ачып җибәрергә булдык. Сәхифәбезнең исеме әйтеп, Биек Тукаебызның мәгълүм шигъри юлларын алуыбыз юкка гына түгел. Моннан бик күп еллар элек шагыйрь әйдә, халыкка хезмәткә, хөрмәт эчендә йөзмәккә дип чакырган булса, без дә аның әлеге канатлы, рухландыргыч сүзләре астында бүген үзләренең гомерләрен милләтебезгә хезмәт итүгә багышлаган шәхесләр белән якыннан таныштырып барырга булдык. Әңгәмәләрне хезмәттәшебез, журналист Эльза Газизова алып бара. Хәерле көн, Әсгар әфәнде. Хәерле көн. Габдулла Кариев театрында тик торганнан гына утырмыйбыз. Күптән түгел биредә Гаяз Исхакыйның Сүннәтче бабай спектакленең премьерасы булып узды. Анда төп роль Корбанколый бабайны, ягъни Сүннәтче бабайны уйнадыгыз. Менә Галиәскәр Камал театры артисты буларак икенче театрда уйнарга ничек риза булдыгыз? Менә 60 елдан арты Галиәскәр Камал театрында күз карашыннан аңлап уйнаган артистка икенче театрда уйнавы кыен булмадымы? Менә шулардан башласак иде әңгәмәбезне. Ринат Аюпов куйган яны Мизелә театрында. Шуннан мин әйтәм, Ринат, әйдә без моны фильм дип эшләгәле, Сүннәтче бабайны. Чөнки мин аны эшләдем әйтәм радиога, шундый, аны караячаклар, әйдә эшлик. Ул риза булды. Мин инде риза булгач бик сөендем. Миңа инде ярдәм итәм дип тә уйлаганнар иде. Ләкин менә вакыт үтте, фильм булмады. Шулай бер вакытны миңа Ринат Аюпов шалтырата. Әсәр абый менә безгә ярдәм итмәкче булалар, Сүннәтче бабайны куярга. Кариев театрында, әйдә кил, мин сиңа шул рольне бирәм, эшләп кара диде. Килдем, и менә шунда эшли башладым. Әлбәттә, татар халкы өчен, аның дәүләтчелеген торгызу өчен, милләтнең киләчәге өчен үзен үзе шәһид киткән кешеләрне уйнарга теләгән идем. Минем бөтен теләгем шул иде. Аннан соң тагы бер теләгем калды. Менә сәхнәдә татар милләте ислам диненең бөеклеген аңласын өчен. Ни өчен татар халкы ислам динен кабул иткән? Ни өчен шушының кабул итү аркасында тормышын үзгәрткән һәм үзен урыс дөньясында саклап калган? Bütün мәгънәсен шуны ача торган әсәр әлбәттә юк иде. Без инде менә Казан циркысы, Зәңгәр шәлдә итендә һәрберсенә катнаштык. Анда бит нәрсә, анда муллалардан көләләр, әйе. Дин үзеннән дип әйтә алмыйм инде. Муллалардан көләләр. Гомумән шундыйрак ни катнашуда. Әле мин татар сәхнәсендә ислам динен ачкан әсәрне күрмәдем. Инде сез әйткән сорауга җавап бирәм. Әлбәттә Ризалашудан гына түгел, әлбәттә андый әбергә башта инде укып шушындый катлаулай булгач мин әлбәттә каушап калдым инде, мен әйтәм, бәлкем кирәкмәстер дип. Чит театрга килеп эшләү, катнашу, ул артист өчен үзенә бер сынау. Син каяда эшли аласың? Кайсы театрга барып эшли аласың? Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә артист чыннан да үзендә көч таба икән, кайсы театрга барак шунда эшли ала. Менә шушы әйберне исбат итәргә кирәк. Инде монда миңа бик нык яшьләр ярдәм итәргә тырыштылар. Аларга мин бик зур рәхмәтлен. Гомумән миңа андагы талантлы яшьләр белән мин бик сөендем. Гаяз Исхакый әсәрендәге геройны җанландыру сезнең өчен нинди әһәмияткә ия? Менә гомумән Гаяз Исхакый сезнең күңелдә нинди урын били? Әйтәм бит, Гаяз Исхакыйның Сүннәтче бабай әсәрен радиога язганда, шул хәтле миңа нык тәэсир итте ул әсәр. Инде менә мин әйтәм, бәлкем берәрсе килеп эшләр микән дигән менә әйтәм бит, эшләр микән, ярдәм итәр микән дигән әйберне мин күңелемдә калды. Шуңа күрә әлбәттә мин уйлаганым ул әсәр үзе дә тамашачыны җәлеп итәчәк. Бүтән әсәрләрне кертмичә дә. Ләкин күрәсең менә Ринат Аюпов режиссер буларак, ул Гаяз Исхакый әсәрләренең бөеклеген бер юлы ачырга теләгән дигән фикер миндә калды. Ахазым җәмәгать Сүннәт туен дәвам итә.
Гаяз Исхақи язган инқираз җиттеме, әллә татарның киләчәгендә өмет бармы әле? Менә инқираз дигәндә мәйданда кайбер кешеләр аны икенче төрле аңлыйлар. Гаяз Исхақи инқираз дип нәрсә дип яза? Әгәр дә татар кешесе урысча сөйләшә белмәсә, урысларны аңламаса, бу урыс илендә югалып калачак, үсмәячәк дигән фикер әйтә. Ләкин менә заман үзгәрде. Без менә хәзер урыстан берничек тә ким сөйләшмиләр безнекеләр. Менә күрәсез, кая гына барма. Инде мин артистлар турында әйтеп тормыйм. Малый театрда героиня татар кызы. Менә нишисең? Хәзер алар менә бөтен кая шәһәргә барма, театрда карыйсың. Артистка булып, я ир кеше, я хатын кыз театрда героиня булып уйный. Нәрсә дигән сүз? Талантлы кешеләр бар татарда. Талантлы халык икән. Ә хәзер нәрсә бара инде? Хәзер бөтен кеше урысча белә. Хәзер татарча белгән кешене эзлисең. Менә мин әйткәнем бар инде. Каян, менә Ленинградтан килеп, шушында татар җегете килеп, бездә эшлимисең театрда. Ә бит заманында менә шушы академия театр төзегән вакытта бөтен шәһәрләрдән килгән яшьләр, бөтен җирдән җыелган талантлы балалар. Ишәп юкмы? Чөнки урыслашып бетте. Чөнки урыслашып бетте. Чөнки чыгып татарча ике җөмлә әйтә алмый ул. Ике җөмлә әйтә алмый. Шуңа күрә иң авыры качан үз милләтендә булган кешенең үз телен белмәве. Кеше бит гомумән шулай әйткән туа бит инде. Безне тәрбияләмәгәннәр. Үз теленне югалтуның чын фаҗигасын һәм аһаңын. Әсхәр әфәнде, менә Гаяз Исхақиның тагын кайсы героен уйнар идегез? Сөннәтче бабайны уйнадыгыз. Хәзер минем тренерлар әйберләр юк инде шул бабайлар гына булса. Мин әйтәм бит, үз ниемне вазифамны аның каршында үтәдем. Чөнки әйтәм бит, бөтен әсәрләрен радиога язып калдырдым. Һәм аларны чын күңелдән эшләп. Минем өчен моннан да зур бәхет юк. Ләкин миңа ул әлбәттә әсәрләре белән түгел, Гаяз Исхақи. Менә үзенең милләтенең бийеклеген, үз дәүләтенең төземәүнең ничек милләтне юкка чыгаруын, һәм ничек чит илләрдә һәм төрмәләрдә утырулары турында ишеткәч, әлбәттә минем җаным бөтенләй үзгәрде. Минем ул бетәрде аңларга татарның кем һәм ни өчен юкка чыгачагын. Шуңа күрә Аллага шөкер, менә әйтәм бит, Гаяз Исхақи әсәрләрен театрда да куйдылар, менә кинога да куйдылар, Аллага шөкер. Мин уйлыйм, әле аның әсәрләрендә халыкка тәэсир итәрлек мәгънә һәм көч бар. Менә күптән түгел генә яңа китабыгыз Кайнар табадан төште. Аны бастырып чыгаруда Татнефть компаниясе зур ярдәм күрсәткән. Менә әлеге китапта нинди темаларга урын бирдегез? Менә шулар турында сөйләгез әле. Бу китапны чыгару минем өчен кайсыгыдан кадерле. Чөнки мондагы кешеләр турында андый зур ниләр мәкаләләр, ниләр чыкканын күргән булмады. Мин моны чыгарга язганда да әйтеп нитәм. Мин 2004 елны бик каты авырган идем. Әгәр дә мен исән сау калсам, шул үзем белән яшәгән кешеләрне, үзем күргән кешеләрне турында язып калдырачакмын дип. Һәм шушыны эшләдем. Нәрсә мин монда әйтмәкче булам? Безнең татарда үзләре белән бергә эшләгән иптәшләрнең биеклеген ачкан кешеләр бик сирәк. Нишләптер бездә үзләренең иптәшләренә бәя бирү яктан һәм тирән итеп ачып бирү юк. Шуңа күрә ул бар, конечно, бик сирәк. Ләкин менә мин үзем күргән, үзем белән бергә эшләгән иптәшләремнең кем, ни өчен алар халкыбызның кадерле шәхесләре дип атадым. Нәрсә ул шәхес? Шәхес ул кешенең үсешендә яңа бер баскыч. Ул шәхес дигән сүз, аның сүзе, аның мәгънәсе икенче тирәнлектә. Шуңа күрә
Менә исән чагында, Аллаға шөкер, мин бу дөньядан киткәнчек, бу аларның ниләре чыгып калды. Бик аңа рәхмәтлемен. Ни өчен монда кешеләргә кызык булачак? Әйтәм бит, мин үзебезнең белән кайбер эшләгән кешеләрне чит илләрдәге артистлар белән чагыштырдым. Чөнки мин Англия, Франция, Германия, Италия, Греция, Япония артистларын ничек уйнаганнарын күрдем. Мин umuman чын талантлы, чит тел талантлы кешеләрен күрдем Мәскәүдә укыганда. Шуннан инде мин татар театрына, татар артистына булган хөрмәтем шул хәтле көчле булды, чөнки 1957 елны декада вакытында Академия театры гастрольләрендә күрдем һәм катнаштым. Шунда мин беренче мәртәбә күрдем. Менә беренче мәртәбә. Зәңгәршәл спектакленә тамашачы шул хәтле кирергә теләде. Тәрәзәләрне, ишекләрне ватып бетерделәр. Ахыры чиктә конный милиция чакырдылар. Конный милиция уратып, шуннан тамашачы кирде. Менә мин хәзер инде 60 елдан әйттем, артык эшлим дип. Минем мондый хәлне Мәскәүдә 5 ел укып күргән булмады, аннан да ишеткән булмады. Инде бу бездә Татарстанда мен андай хәлне ишеткән дә күргән дә булмады. Нәрсә дигән сүз? Менә шулай итеп син тамашачы кирип карасына сиңа. Менә шунда күренә ул талантның кем икәнен. Анда бит урыс татарларга түгел, бүтән халыклар да кирделәр. Менә шунда миңа күңелемә, җаныма сеңде. Менә мин әйтәм. Шын татар артисты ничек була икән ул? Һәм нинди югарлыкта уйнап була икән дип. Ата бит безгә әйтәләр, бүтән халыкларны уйнда, русларны әйтәм инде. Алар гына бийек, аларда гына юк. Ә мин аларга менә монда мин исбат итәм. Кем ул бийек? Һәм ни өчен бийек? Бүгенге көндә күңелегез тыныч, Мәсхәр әфәнде? Юк, минем күңелем тыныч түгел инде, әлбәттә. Мин үземнең характерым бик начар. Чөнки мин гел үземне ашыйм. Бик катлаулы, каршылыклы кеше. Һәр вакыт шулай җафаланып яшим. Бернинде мин җаным тыныч түгел. Әсхәр әфәнде, интервьюларны инде күп биргәнсез, ансына шигем юк. Менә бармы менә үзегез теләгән, әмма ул хакта сөйләмәгән сүз? Мин шундый каршылыклы кеше. Каршылыклы, içten каршылыклы. Мин менә бу дөньяны ничек кабул итәм инде мин? Ничек кабул итәргә мөмкин шул дөньяны? Менә айгы акыллы кешегә карап әйтәм. Ничек бу дөньяны кабул итәргә? Мин инде татар кеше буларак әйтәм. Бәлкем бүтән милләткә ул багылмый торгандыр. Мин менә бу татар кеше буларак бу милләт, бу дөньяны кабул итә алмыйм, конечно. Ни өчен? Чөнки бу дөнья безнең милләтнең иштән таркатуына китерә. Иштән таркатуына һәм үзен милләт булып тоймауына. Ләкин менә соңгы вакытларда мин инде яздым да аны. Ничек үзгәрде бит Казан? Мин кайтканда 61 елда. Ул бит ташландык бер шәһәр. Кешеләргә күрсәтергә ят. Инде тагы да катлаулырак итеп әйтсәң, әлбәттә метролар булды, матур йортлар да булдылар. Ләкин ул йортларда, ул метроларда татар дигән кеше йөрәячәкме? Үз милләтендә менә синең белән мин сөйләшкән күк. Үз җырларын тыңлаячакмы? Үз музыкасының биеклеген аңлаячакмы? Менә әйтеп калдырам. Татарның мин гел шуны әйтәм, моңы каян килгәндер дип. Шул 1552 елны дәүләтебез җимерелгәч, халкыбызны суеп, яндырып бетергәч, халыклар таралып, җафаланып читкә киткәч, чукындыра башлагач, ана шулар башсыз беткәч елып, кешенең күңелендә, ичендә моң туа. Моң. Моң дигән сүз тегеннән килгән мәңгелек аһаң. Кеше ничек булган? Үз дәүләте булганда бу татарлар. Үз империясе булганда нинди булган? Шуннан килгән ичке моң кешедә туа. Шушы моң туыр өчен күпме катлаулы язмышны, тормышны уздырырга кирәк. Шуңа күрә ул
шушы мәгънәне аңлаган композиторлар, язучылар, алар икенче мәгънәне салалар. Икенче мәгънәне. Моны инде әйтте менә Сәлих абый Сәйдәшев турында да. Менә Сәлих абыйның шын музыкант икәнен шуннан гына аңлыйм. Ул менә татарның ичке моңын тыйып, Европа күләмендә күтәрелеп язган композитор. Үзенең ичке тыйымлавы белән, ичке җаны белән урыстан күчергән кеше түгел. Урысларның әйтәм инде, аларның күчергәнен күчереп, безнең композиторлар зур дәрәҗәгә ирешергә теләделәр һәм ирештеләр. Ни өчен? Чөнки урыс алымнары белән эшләгән музыка, композиция, бүтән әйберләр. Тәнкыйтьчеләр, урыс тәнкыйтьчеләре килеп, карап, аларга ана шушы алым ошыйдыр, шушы әйбер. Һәм менә хәзер дә бер әйбер генә кала. Әгәр дә син чыннан да үзеңнең биеклегеңне ачасың килә икән, сүз дә юк. Ичке тыйымлавың, ичке моң белән бөтен дөньяга ирешә торган алым белән, анда син композитор булгач бүгенге көндә дөньяның нинди музыкалары, нинди алымнары, нинди биеклекләре булган барсын да үзгәртергә тиешсең. Ләкин беренче чиратта ичке тыйымлау белән татар моңын. Әсхәр әфәнде, Шамил Зинур улы Закировның сезнең турыда әйтеп калдырган сүзләре дә бар. Әсхәр Шакиров җәмгыятьтә барган, һәр бер вакыйгага үз карашы булган, гаделсезлеккә каршы чәчрәп чыга, туры әйтә торган объектив кеше. Ул эмоциональ, саф күңелле. Чыннан да шундый саф, эчкерсез әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә, Әсхәр әфәнде. Сау сәламәт булыгыз, безне тагын да яңа рольләрегез белән шатландырып торсагыз иде. Мин сиңа бер генә сүз әйтмәкче булам. Әлбәттә, ул синең беренче тапшыруың. Бу инде бик катлаулы әйбер. Киләчәктә сиңа исән-сау эшләргә, шушы эшне дәвам итәргә язсын. Амин. Рәхмәт бик зур. Бүгенгә менә шулар иде. Алга таба да милләтебезнең сокланырлык, рухландырырлык асыл затлары белән очрашулар насыйп булса дигән теләктә, бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик.